Сәхнәгә Разил Вәлиевнең дусларын, каләмдәшләрен чакырабыз. Туфан ага, Миңнуллин һәм Марсель Галиев. Хәерле кич, туганнар. Нишлебез? Үтереп мактыйбызмы, үтермичә генә мактыйбызмы? Мен былай уйлыйм, Туфан ага. Сезнең бер спектакльдә теге пәриләр җыелышып, шәршәмбе дип кычкыралар бит. Бер бөкре торалар, нишсез җүләрләр, бүген бит җомга көн ди. Шуның кебек Разилне гел мактыйбыз, бу бер шой барайын мактабаймы? Бәлки үзе дә барып киткәндер, әзрәк тәнкыйтьләп алырга да. Юк, мин барыбер тәнкыйтьләү ягында түгел, без бер компаниядә йөрүчеләр бит. Шулай да Туфан абый ул көлә бит бездән. Көлсен, Теле үткән. әйбәт кешедән генә көләләр, ул начар кешедән көлмиләр, аны сүгәләр генә. Менә Разил турында үземнең белгәннәремне, үзем уйлаганнарымны сөйлим әле. Мин барыбер көләргә җыенмыйм. Минем язучылардан тапкырлыгы бик ошый. Менә син бик тапкыр кеше, шуңарга күрә мин сине яратам. Аннан соң безнең язучылардан Илдар Юзеев бар, гаҗәеп тапкыр кеше. Менә шушлар арасында безнең Разилдә гаҗәеп тапкыр кеше. Менә шушлардан минем берничә истәлегем бар. Аны бер истәлекне син сөйләшең, берсен мин сөйләрмен, шулай итеп эшне кырып җибәрик. Пен клубның дөнья күләмендә шу язучыларның бер оешмасына конференцияга бардык Берлинга. Берлинда бик матур карап йөрибез. Бөтен урамнарын, йортларны карап, сакланып йөрибез. Бер вакытны Разил карап торып уйланып әйтте. Әйе, Туфан абый, безнең әтиләр монда килеп тәртип урнаштырып киткән, диде. Ул Берлинга баруыбызны мин яхшы хәтерлим. Разилне көтәбез. Фәрит Хәйруллович көтә, мин көтәм, семьясы көтә. Юк, кайтмый да кайтмый. Эшләргә кирәк теңдә. Шуннан бик узак тораш кайтты. Мен әйтәм, нишләп болай узак йөрдегез? Соң Туфан абыйның бит самолетка утырмак аркасында Берлинга җәяү йөреп кайттык дип бар. Мин бит инде бер 20 еллап депутат булып торам. 20 елдан артыграктыр хәтта. Ләкин бер кайчанда мин регламентны укыганым юк. Бер тәртипне белмим. Нишләргә тиешле ул депутатлар? Теләсә кай вакытта кычкырам, теләсә кай вакытта чыгып сөйлим, Фәрит Хәйрулловичтың ачуы килә. Туфан Абдулович, регламент дигән нәрсә бар бит инде. Мин барыбер белмим бит. Шуннан соң инде кай вакытта бик күңелсез булып китә, кызыксыз сөйләшүләр, чыгышлар була. Мин йокым сорап китәм. Йокым сорап китәм дә бер вакытны Разил әйтә, Туфан абый шишенеп ятты. Разил Вәлиевнең никәше бар, үзе кебек җыр теле, күрәсең, аларга мондай юмор теле зур Исмәгыйль абыйдан әтиләреннән күчкәндер инде. Булар бер моннан 40 еллар элек дач салып яталар икән иде. Васильевда бар иде. Атна буе кайтмаганнар Казанга. Шуна әникәш әйтә икән, абый кайтып килик Казанга, кайтып килик. Радио юк, телевизор юк, гәҗит укымыйбыз. Ну что дигән ана бит, ашарыңа бар, сандугачлар сайрап тора, һава әйбәт, сиңа ни җитми. Абый кайтыйк, сугыш мазар башлангандыр да, бөтен дус-ишләр орден медале булачак, бер нәрсәсез торып калабыз бит дип әйтә. Менә күрдем, күргәзмәдәйм, Разилның әллә инде медальләре бар икән бит. Бар, Аллаһка шөкер бар. Күрсәтмәгән иде. Мин бит Марсель беләсең, мин бик тәртипсез кеше бит. Мин бер кайчанда казна эшендә эшләмәдем. Һәр вакыт иҗат белән шөгыльләндем. Менә бу депутатлыкка сайлангачтан мине даими эшләүче депутат дип безнең комитетта Разилнең урынбасары итеп куйдылар. Мин инде үземчә йөри беләм. Разил бик тәртипле кеше. Ул барсын да белә, бөтен законнарны укыган. Мин укыган законнарның инде ул 10 мәртәбә күбрәк укыган. Бер вакытны мин я соңга калам, идәрә бу комитет утырышына, я бөтенләй килми калам.
Разил бик яхшысыңмы инде? Туфан абый, син нәрсә була йөрисең дип. Теге начальникларса мине чакырып сугырга яхшысыңмы? Все-таки мин бит классик. Шуннан соң бер вакытта бу миңа әйтә. Туфан абый, син булай үзеңнең кайда эшләгәнеңне, нинди оешмадан хезмәт калаганыңны беләсеңме соң? Менә миңа шул җитә калды. Шуннан соң мин иң кимендә бер 3 ай гел тәртипле булып йөрим дә тагын онытылам. Менә шушылай итеп, бер кайчанда Разил ниндер каты бәрелеп, кешене рәнҗитә торган сүз әйтә белми. Матур гына итеп, хәтта менә мине дә буйсындыра. Мине инде Нәҗибә булып, Нәҗибә дә буйсындыра алмаган кешене, Разил бер сүз белән әйтеп буйсындыра иде. Ана моңа әйткәннәр, Марсел Галиев бик кыйбатлы массажга йөри дигәннәр. Бу әйткән, гомерен озайтырга тырыша җигет дип әйтә. Мин әле борчылалар, соңгы елга безне кем узатырмы икән? Хәзер күңелем тыныч дип әйтә. Разилгә исәнлек саулык телим. Киләчәктә дә бергә яшәргә язсын. Сез әле миннән яшьләр, Илдар Юзеев әйтмешчә, эте бетенә 50 тула башлады дип. Шуңарга күрә аңарга исәнлек саулык телик, бергә яшәргә язсын, бер-беребезне аңлап, фикердәшләр булып, без булай да якын фикердәшләр, әмма ләкин безнең бер һәр вакыт әйтә торган әйбер, без язучылар, бөтенебез фикердәшләр. Безнең арада милләтебезгә каршы эшләгән беркем дә юк. Biz barımız da milletkə xizmət edəbiz deyib yaşayırız. Razilgə isənlik, sağlıq. Əydə. Татар-информ мәгълүмат агентлыгы. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат.